Татар сәхнәсеннән һәр даим яңа исемнәр яңгырап тора, бигрәк тә җыр сөючеләр өчен. Бүгенгесе Данил Шаймуллин. Ул үзен шулай дип әйтергә куша. Аны кайберәүләр блогер буларак таный. Казан музыка көллиятен тәмамлаган. Башкаручының бер үзенчәлеге бар. Ул рус җырлары текстларын татарчага, татар җырларын русчага тәрҗемә итеп башкара. Тулырак киләсе видео язмада. Концерт татар тамашачысына бик яхшы таныш җыр белән башланып китте. Илһам ага Шакиров башкаруындагы Идел буе каеннары җыры. Шуннан да профессиональ тавыш, тыңлап утырырга таныш ки, ләкин сүзләре русча. Бер таныш ки, икенчесе, өченчесе. Тамаша барышында алар шактый гына яңгырадылар. Шулай ук рус һәм башка телдәге җырларның татарча яңгыравы. Татар эстрадасында мондый башкаруны ишеткәнебез бар иде. Бигрәк тә рус хитларының татарча яңгыравын. Мин үземнең төп максаты булып күрәм, аның бәлкем шундый оригиналь жанр булмаса да, аның тырышлыгы һәм аның иң мөһиме үзенең җан атарлары һәм аның иҗат сөючеләре өчен эшчәнлеген күрсәтергә һәм тәкъдим итәргә. Мин булай татар инде, ләкин мин 9 яшькә хәтлек Архангельскта яшәдем һәм татар телегезне бер дә белми идем. Аннары монда Казанга кайтып дип инде күченеп, безне абыем белән нигә татар гимназиясенә керткәннәр әтиәнем белән. Шул мин янда базаны алдым һәм аннары сәләткә эләгеп, сәләт оешмасына эләгеп, шунда практика бар иде минем. Аннары мин күрдем, менә икән кешеләр татарча җырлыйлар да икән, сөйләшәләр дә икән, ни шигырьләр дә язалар, иҗат итәләр. Мин дә булдыра алам икән аны. Булдыра алам. Шулай дип башладым мин. Үземнең җырларымны иҗат итәргә. Аннары хәзер инде минем дустым Илсәр Хисмәтов мөрәҗәгать итте, әйтте, ни дип: "Данил, әйдәле син Валерий Меладзеның берәр җырын тәрҗемә ит әле татарчага. Син моны булдыра аласың." Әйдә. Тәрҗемә иттем дә, кешеләргә нык итеп ошады һәм шуннан башлап менә мин иҗат итәм менә ул тәрҗемәләрне. Әлбәттә, татар җыр сәхнәсендә берсеннән-берсе яңа башкаручылар, яңа алымнар, яңа стильләр туа торды. Кайберләре төшеп калып онытылды, кайберләре яшәргә урын таптылар. Һәрберсенең үз язмышы, татар җырларының русча яңгыравы, рус телле татарлар һәм башка милләт халкына татар авторлары турында таныштыру булып килеп чыга түгелме? Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.